Түркия башкаласында танылган татар сәясәтчесе һәм дин әһле Габдрашид Ибраһим тормышы, әсәрләре һәм башкарган эшчәнлеге белән искә алынды. 2017 елның 7 март сишәмбе көне Анкара университетында Токио мәчете һәм көллиясенең 80 еллыгы мөнәсәбәте белән үткәрелгән 4-нче Халыкара Габдрашид Ибраһим симпозиумын Анкара университеты каршындагы Азия Тын океаны эшчәнлеге гамәли һәм тикшерү үзәге һәм Төрек-Япон эшмәкәрләре җәмгыяте оештырды. Төркия, Татарстан һәм Япониядән галимнәр катнашкан халыкара фәнни җыенны Анкара университеты ректоры профессор доктор Эркан Эбиш ачып җибәрде. Симпозиумның мөһимлегенә игътибарны юнәтүче ректор чыгышыннан соң Япониянең Төркиядәге тулы вакытлы элчесе Хироши Окага сүз бирелде. Габдрашид Ибраһимның бик мөһим дин әһле, галим һәм җәмәгать эшлеклесе булуына басма ясаучы Япония элчесе Төркия белән Япония арасында төрле өлкәләрдә үсеш алган якын һәм тыгыз мөнәсәбәтләргә игътибарны юнәлтте. Biz ilimle, fenle, bilgiyle, ahlakla, kendi medeniyetimizin değerleriyle, bir takım eğitim kurumlarımızda, modern kurum ve kuruluşlarımızda ama aynı zamanda İslami değerleri de önemseyen ve bütünleştiren bir... Симпозиумның ачылыш өлешендә катнашкан Төркия премьер-министр урынбасары профессор доктор Нуман Куртулмуш исә шушы симпозиумны оештыруны үзенең дә яклап чыгуына сызыклап, моннан соңгы елларда һәм академик һәм мәдәни өлкәдә Габдрашид Ибраһим белән бәйле бик җитди эшчәнлек алып барылырга дәвам ителәчәген белдерде. Габдрашид Ибраһимның тормышы турында да мәгълүмат биреп узучы премьер-министр урынбасары Куртулмуш аның яшәгән дәвре белән бүгенге чор арасында охшашлыкларының булуына басма ясап, дөньядагы исламофобия проблемасына һәм ислам дөньясындагы авырлыкларга игътибарны юнәлтте. Габдрашид Ибраһимның Токиода урнашкан каберенә дә баруын аңлатучы Нуман Куртулмуш, Габдрашид Ибраһим һәм аның кебек шәхесләрнең ислам дөньясының олы затларының ул чакларда әйткәннәренең бүгенге ислам җәмгыятьләренең уянышы өчен дә мөһим ишарәт ташлары булуын белдерде. Biri diğerinden kopuk safhalar halinde anlatıldı. Halbuki milletlerin tarihi bir hikaye kitabı gibi okunamaz. Malum olduğu üzere Asya kıtasının iki ucunu Türkiye ve Japonya süslüyor. Профессор доктор Мертхан Дюндарның ачылыш конференциясыннан соң төрек, япон һәм татар галимнәре Габдрашид Ибраһимның эшчәнлеге һәм хезмәтләре турында киң кырлы мәгълүмат биреп узды. Симпозиум эшендә Татарстаннан катнашкан Татар энциклопедиясе институты мөдире профессор доктор Искәндәр Гыйләҗев һәм Шәһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты профессоры доктор Илдус Захидуллин симпозиумда ясаган чыгышлары турында мәгълүмат биреп узды. Бирегә Татарстаннан да кунакларыбыз килде. Татарстаннан татар галиме, танылган татар галиме İskender Gıylajov yanımızda. Менә İskender efendi, siz de bilindi, biz sizni köprek менә Германиядәге безнең татарлар белән бәйле, андагы әсилләр белән бәйле булдырак ишәнегез белән таныйбыз. Менә Габдрашид Ибраһим белән бәйле нинди темага сез? Менә шуннан да бу мәҗлескә, бу җыелышка шактый төрле юнәлешләрдә эш алып баручы тарихчылар җыелды. Һәм монда менә шушы төрле юнәлешләрдә эшләүчеләрнең килүе ул Габдрашид Ибраһимовның шундый төрле шәхес икәнлеген күрсәтә. Менә бүген безнең ачылыш тантанасында да аның нинди юнәлешләрдә эш алып барганлыгы турында сүз барды. Ул язучы да, ул философ та, ул дин әһле дә, ул реформатор да, ул димәк төрле илләрдә дә эшләгән, төрле юнәлешләрдә эш алып барган таңгысыз шундый бер зат булган, әйме. Шуңа күрә монда минем килү дә бу конференциягә катнашуым да бер дә очраклы күренеш түгел, чөнки Габдрашид Ибраһим Беренче дөнья сугышы вакытында Алманиядә мөселман асирләре белән бик тыгыз эш алып барган
ул мин аны бүген үземнең чыгышымда әле яктыртырмын. Ул димәк имам вазифаларында үтәгән, дөресен әйткәндә Германиядә беренче эшләгән чын мәгънәдә гыйбадәтханә булган мәчет нәкъ менә шушы әсирләр лагерендә төзелгән һәм менә шушы әсирләр өчен бигрәк тә татарлар белән эш алып барган вакытта Габдрәшидов шушы мәчеттә имам вазифаларын үтәгән. Аннан соң ул Алманиядә чыккан пропагандистик Әл-Җихад газетасында да бик тыгыз күп эшләгән һәм аның бик күп мәкаләләре рус телендә басылып чыккан, татар телендә басылып чыккан. Ул турыдан-туры әсирләр белән бик зур эш алып барган, пропагандистик чыгышлар ясаган, көн сайын диярлек шушы әсирләр лагерендә әсирләр белән очрашып, аларның хәл-әхвәлләрен белешеп торган, аларның ниндидер рухи мәнфәгатьләрен канәгатьләндерүдә зур өлеш керткән. Шуңа күрә Габдрәшид Ибраһим аннан соң әле ул тагын менә Төркиягә күчеп тә киткән 15 елның ахырында, ләкин тагын соңрак кайткан, аның инде бераз башка фикерләр белән, башка юнәлешләр белән, димәк, сугышның ахырында инде 18 елда яңадан әсирләр белән тыгыз эш алып барган. Димәк, ул шундый менә тынгысыз зат икәнлеге бу хәтта кичкенә генә эпизодта да бик ачык күренә минемчә. Биредәге мәгълүматлар сез Германия, Алманиядагы эшләрегез вакытында очраклы рәвештә барып ирештемез сезгә, юкса махсус рәвештә шушы тема өстендә эшләдегезме? Ул мин әсирләр белән бәйле, мин дөресен әйткәндә башта бит икенче бөтенләй сугышы тематикасына керешкән идем һәм мине бигрәк тә менә шушы бик четерекле мәсьәлә кызыксындырды. Алмания белән татар халыклар вәкилләре хезмәттәшлеге темасы заманда совет вакытында ул бездә тыелган тема иде, ул рөхсәт ителмәгән, яны чын мәгънәдә төрле яктан өйрәнергә. Шуңа күрә менә бераз мөмкинлекләр барлыкка килгәч, мин инде Алманиягә барып архивларда, төрле архивларда эш алып барып зур материал, күп материал җыйдым һәм төрле чыганаклар һәм ниһаять менә шушы темага мин мөмкин кадәрле киң карарга тырышып, аны яктыртырга тырышып, китаплар да бастырдым. Минемчә, ул бик четерекле тема, чыннан да менә бүген дә бу конференция ачылышында яңгыраган бер фикер, тарих бит ул төрле. Тарихта төрлесе бар. Менә Мәртхан бәй дә бик матур әйтте, аны башбаканның ярдәмчесе дә бик матур сүзләр әйтте тарихтында. Тарихны төрле яктан карарга кирәк. Аны теге бары тик тарихта ошаган сюжетларны гына, ошаган темаларны күтәрергә ярамый. Ул вакытта ул бер катлы тарих була. Ул вакытта ул инде бер инструмент, сәяси инструментка гына әйләнә. Ләкин бит тарих ул булган хәл. Шуңа күрә менә шул күзлектән, шушы фикердән чыгып, мин инде үземчә икенче бөтен сугышының бер шундый четерекле сюжетына кирип киттем. Аннан соң инде шул сюжетны өйрәнгән вакытта миңа инде беренче бөтен сугышы темасына да кирип китәргә туры килде, чөнки монда аларны бер-берсеннән айыру кыен. Чөнки Алмания, мәсәлән, икенче бөтен сугышы вакытында беренче сугыш тәҗрибәсен дә һәр вакытта искә алган. Менә имеш без мөселманнар белән шундый зур эш алып бардык, шушы мөселман дөньясын ихтирам белән карадык. Һәм Германия үзенчә Османлы империясын үз ягына тартырга тырышты. Һәм чыннан да беренче дөнья сугышы вакытында төрле пропагандистик чаралар аркылы шушы пропагандага таянып, ислам диненә шундый дустана мөнәсәбәтләр белдереп, Алмания үз ягына ислам дөньясын тартып, Антанта илләренә каршы яңа бер блок оештырырга планлаштырган иде. Шуңа күрә бу бик зур бер шундый хәрби стратегия булып торды. Һәм миңа ул бик кызык булып һәм бик тарихи яктан, бик әһәмиятле, фәнни яктан эзләнү өчен бик әһәмиятле бер тема булып тоелды. Шуңа күрә мин менә бу беренче дөнья сугышы турында да мәгълүмат туплап, китаплар бастырдым. Бүгенге Татарстанда Абдрәшид Ибраһим булса, Муса Җарулла Биги булса, менә шушы галимнар турында җитәрлек дәрәҗәдә эшчәнлек, фәнни эшчәнлек алып барыла. Сәгыйть, ул инде әлбәттә җитәрлек дәрәҗәдә дип әйтү беркайчан да минемчә мөмкин түгел, чөнки бу зур шәхесләр, аларның мирасы бик бай, һәм аларны өйрәнү әле минемчә чын мәгънәдә башланып кына китә. Яшь буын менә ислам динен өйрәнүчеләр, тарихны өйрәнүчеләр бар. Мин теге бөтенләй бу мәсьәлә пессимистик түгел, һәм бу юнәлештә эш алып баручылар, кызыксынучылар бар. Минемчә, әле Муса Җарулла турында да, Габдрәшид Ибраһим турында да яңа материаллар табылыр, безне яңа ачышлар көтәлер дип өметләнәм. Биредә тагын Татарстаннан башка бер галимimiz бар, күренекле танылган галимimiz Илдус әфәнде Заһидуллин. Илдус әфәнде, сез бирегә шушы халыкара җыенга, симпозиумга нинди тема белән килдегез?
Минем инде бу симпозиумда икенче тапкыр катнашу. Аның үткәне булган Казанда. Менә бүген инде икенче тапкыр бирә килеп, үзем өйрәнә торган темадан чыгып, анда Габдрашид Ибраһимовның катышы турында. Мин бу көндә 1905 елда Россия мөселманнарының патша хөкүмәтенә петициялар кампаниясы өйрәнәм. Һәм әйтергә кирәк, Габдрашид Ибраһимов шушы петицияны оештыруның башында торган кеше. Менә 1905 елның январында Казанда була бер җыелыш аның рәислегендә. Ул шунда тәкъдим итә башларга шушы кампанияны һәм анда хөкүмәткә вәкилләр җибәрү өчен вәкилләр сайларга. Һәм инде шушыннан тыш, әле ул күп кенә гәҗитләрдә ул вакытта бит инде әле татарларга гәҗит чыгарга рөхсәт ителмәгән була. Шуңа күрә тәрҗемәндә Бакуда чыга торган Каспий газетында, шулай Петербургтагы менә Рус газетында мәкаләләр бастыра. Ул бит январь, менә шул февраль, март, апрель айларында килгән делегациялар белән очраша, алар белән аралаша, аларның петицияләрен укый һәм шуннан туган фикерләрен газетларда бастыра. Һәм тәнкыйть белән дә бастыра. Менә бу яктан караганда ул Исмаил Гаспаралы кебек шушы петицион кампанияны татарлар тарафыннан беренчеләрдән булып өйрәнгән шәхесләребезнең берсе. Әле алай гына түгел, шушы май аенда менә Чистага барып, андагы Муса Бигиевның никахында катнаша, аннан соң инде Уфага, Казанга бара июнь айларында. Ягъни татарларның, мөселманнарның фикер үсешен күзәтә. Һәм шулар турында да газетларда бастырып чыгара мәкаләләр. Менә аның шушы эшчәнлегенең бер юнәлеше, икенчесе инде әле ул үзе дә Бухаралы булып, Тубыл төбәгендәге Бухаралар исеменнән гариза бирә. Патша исеменә һәм анда аларның җирләрен кире кайтару, аларның хукукларын яңа баштан карап чыгып, кысыртлаган, аларның кысыртлау турындагы пунктларны юкка чыгару һәм гомумән Бухараларга элек аларга волосларын, үз идарәләрен булдыру турында гариза бирә. Әле менә шушы ничектер без күбрәк аның партия оештырудагы эшчәнлеге турында өйрәнәбез. Ә менә бу петиция белән аның үз шушы бердә оештыруда, күзәтүдә, анализы ясауда һәм инде бирдә катнашу турында аның эшчәнлеге күләгәдә калып килде. Ә инде теманы җентекләп өйрәнгәндә, менә татар тарихы өчен гомумән бөтен Россиядәге мөселманнар өчен аның иҗтимагый эшчәнлеге зур әһәмияткә ия. Аның тагын менә бер кызык күренеш ачыкланды. Нәкъ менә шушы петиция вакытында татарларда һәр төбәктә килеп чыга төбәк лидерлары. Габдрашид Ибраһимовка бу күренеш хас түгел. Ул баштан ук үзен бөтен мөселман өммәсенең Россиядәге бер күренекле вәкилле буларак яза башлый һәм бөтен мәсьәләләрне шундый концептлар куеп яза. Шуңа күрә ул бигрәк тә менә газетларда басылып чыга башлагач һәм инде Иттифак аль-Муслиминның съезды башлангач, шундук милләт күләм лидерга әверелә. Һәм шушы статусны ул гомере буе алып бара. Шушы зур югары дәрәҗәне аңа җаваплылык тоеп башкара. Әлбәттә, ул бик мобиль һәм инде шартларга яраклаша торган, кайбер вакытта хәтта авантюристик фикерләр һәм инде гамәлләр кылган кеше. Ләкин 20нче гасыр башы ул шундый гаҗәп чор. Чөнки анда ничә сугыш булган, ничә революция булган, шул хәтле күп үзгәрешләр булган. Менә мин уйлыйм инде аның шушы фикеренең кызулыгы аңа шушы шартларга яраклашырга һәм бик еш кына тормыштагы иң үзәк урыннарда булырга һәм үз фикерен әйтеп калырга мөмкинлек биргән. Әйтәсе килә, менә минем чыгышым ул моңарчы тарихчылар игътибар итмәгән бер шундый күләгәдә калып килгән аның тормышындагы мөһим бер вакыйгаларны яктыртыр дип уйлыйм. Bugün çok önemli bir sempozyum düzenlemektedir. 4. sempozyum. Türkiye, Japonya, Tataristan'la alakalı bilim adamı İbrahim Abdurrashid İbrahim'le alakalı. Абдрашид Ибраһим симпозиумын оештырган Анкара университеты каршындагы Азия Тын океаны эшчәнлеге гамәли һәм тикшерү үзәге мөдире Мертхан Дюндар да быел 4нчесе үткәрелгән Абдрашид Ибраһим симпозиумының беренчесен Төркиянең Коnya шәһәрендә
Yaponiya Dostluk Cemiyeti'nin illikki başlığı merhum Mehmet Ali Arpacı bilen birge uzdurularan iske düşürüp, ul çaqda fenni jyýynly uyuşturuldy. Konya şäher hokimeti hem Türk Tarih Cemiyeti'nin yardam etýäni bildirdi. Ul çaqda birinci tapkır Abdurraşid İbrahim'nin onuklary, baglary, onun bilen beýle işçilik alyp baruşy galimleriniň jyýylywyny osaklawçy Mertkan efendi, fenni jyýynyň ikinçisiniň Tokyoda, üçüncüsiniň Tatarstan başgasy Kazanda ötkerilýäni aýtdy. Galim hem jemaat işliklisi Abdurraşid İbrahim'nin bir tek Türkiye bilen Rusya arasında hem Türkiye bilen Tatarstan arasında tügül, Türkiye bilen Yaponiya hem Rusya bilen Yaponiya arasında da mühim köpür vazifasyny başgaruwyn anlatuşy Mertkan Dündar şuşy ähemiýetli zatynyň tilge alıngan illeriniň ortak vatandaşy, ildeşi boluwyna basmasady. Onuň seýahat etken ýollaryndan baryp, şuşy ilder arasında dostluk baganaşlaryny küçeytirge hem üs taryhybız bilen beýle unutulgan magrumatlaryny ýerge tilibiz, diýip aýtýar Mertkan efendi. Bundan soň Şiratdagy şuranyň may aýynda Tokyoda ötkerilecegen bildirdi hem ondan soňky maksatlarynyň türk-tatar ýotkyrlyklary saklangan Koreýada da fenni jyýyn ötkeri boluwyny açyklap aýtdy. Bir başka toplantı olacak. Tokyo'daki Mahalle-i İslamiye matbaası ve Mektebi İslamiye yine Türk Tatarların kurduğu ve Türk kültürünün uzandığı en uç nokta diyorum ben oraya. Çünkü somut eserler var, kitaplar basmışlar, okullar yapmışlar. Orada inşallah yeni yapılacak bir kültür merkezi var. Eski bina yıkıldı. Onun temel atma törenine de inşallah yetiştirebilirsek Tokyo'da bir çalıştay şeklinde yine belki birazcık daha geniş katılımlı, Japon alimlerin daha çok olduğu bir toplantı yapmayı düşünüyoruz Mayıs ayında. Ama ondan sonra hedefimiz inşallah Kore'de yapmak. Çünkü Kore'de de Türk varlığı, Türk Tatar varlığı var. Orada bıraktıkları maalesef pek bir şey kalmamış Kore Savaşı'ndan dolayı ama yine de yadigarları var. Onların peşinde inşallah orada da bir toplantı yapmayı uzun vadede düşünüyoruz, planlıyoruz. Evet. Teşekkürler size. Başarılar. Sağ olun, sağ olun. İbrahim Efendi, Semerkant'ta olduğu gibi konular arasında yenileşme hareketleri yolunda etkili tesir ve güzel izlenim bırakmış olabilir.